Энергетик мәдәният сарайында укытучылар көненә багышланган бәйрәм тантанасы чарага иң лаеклы тәҗрибәле үз эшенә бирелгән мөхтәрәм затлар чакырылган. Алар арасында мәктәп директорлары, укытучылар һәм тәрбиячеләр бар. Һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы Разиф Кәримов тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Ваша профессия такова, что вы всегда на передовых. Вы не только учите и воспитываете, вам приходится отвечать за здоровье и жизнь своих учеников, оберегать их от внешних невзгод, становиться для них и другом, и опорой, и примером для подражания. Мактаулы хезмәтләрендә ирешкән уңышлары өчен 4 мәгариф хезмәткәренә күкрәк билгесе, алдынгы 40 педагогка мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Районда барлыгы 748 мәгариф хезмәткәре эшли. Шуларның 425-е шәһәр һәм район мәктәпләрендә хезмәт куючы укытучылар. 286-сы мәктәпкәчә белем бирү оешмалары тәрбиячеләре, 37 педагог балаларга өстәмә белем бирә. Бу көнне хөрмәтле мөгаллимнәргә бик күп җылы сүзләр, изге теләкләр яңгырады. Мирас вокал-хореографик ансамбль үзенең музыкаль чыгышлары белән куандырды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.